Әмирхан Еники. Кем жырлады? Ватан соғышының дәһшәтле көннәреннән берсе иде. Көзге караңгы төндә кечкенә генә җимерек станцияда ике эшелон очрашып янәшә туктадылар. Буларның берсе тылдан фронтка яңа хәрби часть алып баручы эшелон, икенчесе фронттан тылга яралылар диеп кайтучы санитар поезды иде. Эшелоннар икесе дә бик озын булып гел кызыл вагоннардан торалар. Тик санитар поездының гына паровозга якын очында бер-ике классный вагоны бар, ә калганнар исә кечкенә чуен мишләр куеп җылытылган теплушкалар иде. Әнә шул теплушкаларның берсендә түбәнге сәкедә каты яралы яшь лейтенант татар җегет ята. Егетнең хәле авыр. Уң аягы аның тездән югары киселгән, ә санитар поезды юлга чыккач аңарда гангрена башланды. Менә бер тәүлек инде ул ни йоклый, ни уяна алмыйча, ярым хушын югалткан хәлдә ята. Вакыт улаңына килә, шул чакта авыр газаптан талган күзләрен ача, янында басып торган ак халатлы шәфкать туташын күрә, аның салкын кулын маңгаенда тыя, бер мәлгә егет үзен җиңеләеп киткәндәй хис итә, хәтта уң аягы бар, ул кычыта кебек тоела аңа. Ләкин бу хәл озакка бармый. Тагын бөтен тәне буйлап ут тарала, күзләрендә бизгәк чаткысы кабына. Шулай, үлем тырнагыннан ычкына алмый газапланып ята җегет. Врачларның да өметләре аз. Гангренаның никадәр хәтәр нәрсә икәнен алар яхшы беләләр. Бигрәк тә юл шартларында авыруның хәлен җиңеләйтү бик читен эш иде. Бу кечкенә станцияга килеп туктагач, күпмедер вакыттан соң җегет тагын бер мәлгә хушына килде. Талган, инде бу дөньядан китә башлаган күзләрен ачты. Вагон эченә сибелгән зәгыйфь сары яктылыкны, шул тынык яктылыкта басып торган ак халатлы шәфкать туташын күрде. Тышта вагон стенасына шкылып кына яуган көзге вак яңгырның әкрен генә кыштырдавын ишетеп алды. Кара янып кипкән иреннәрен хәлсез генә ялап куйды. Бик эчәсе килә иде аның. Шәфкать туташы моны аңлады. Алюмин кружкадан аңа бер йотым су эчерде. Җегетнең рәхмәт әйтерлек хәле юк иде. Ул бары аз гына җылына төшкән күзләрен туташка күтәреп, кара керфеген генә сирпеп куйды. Әллә шул чакта, әллә чак кына соңрак, егетнең колагына каяндыр җыр ишетелде. Татарча җыр. Егет эне катып тынып калды. Нәрсә ишетә ул? Кемне ишетә? Я Хода, аның Таһирәсе җырлый түгелме соң? Шул Таһирә тавышы. Кайда ул? Егет үзен белештермичә яткан җиреннән кинәт бер омтылып куйды. Шунда ук аның күз аллары караңгыланып китте, башы хәлсезләнеп мендәр читенә уп төште. Шәфкать туташы куркынып тизрәк аның кулын алды, пульсын капшады. Әмма егет хушыннан язмады. Дөресрәге һич нәрсәне, һич кемне сизмәс булса да, җырны ишетүдән туктамады. Яңадан бөтен дөньясы сытманга йотылса да, җыр калды. Ә бу җыр чынлыкта да бар иде. Ул янәшәдәге эшелонның бер вагоныннан килә иде. Әгәр теплушка белән кызыл вагонның ишекләре бер-берсенә капма-каршы туры килгән булсалар, ишек яңагына сөялеп, кулларын шинель җиңнәренә тыгып җырлап торучы кыз ихтимал үзе дә күренгән булыр иде. Ләкин теплушканың аз гына ачык ишегеннән ут яктысы кыздан читкәрәк, кызыл стенага тар гына сары юл булып төшкән иде. Күзгә күренмичә, берничә адымда гына җырлап торган кыз ялгызы гына булса кирәк. Чөнки бүтән бер кемнең дә тавыш-мазары ишетелми иде.
Ихтимал, ул төнге дежурда торадыр. Шунлыктан ахырысы, иптәшләренең татлы йокысын бозарга теләмәгәндәй, ничектер тыелып, әкренрәк җырларга тырыша кебек. Әмма аның иркен, матур, аз гына калынрак күкрәк тавышы төнге тирән тынлыкта бик ачык булып ишетелә иде. Искиткеч таныш. Якын тавышны ишетеп, беренче тирән тетрәнүдән соң егетнең рухи хәлендә гаҗәеп бер үзгәреш туды. Ул җырлаучының кем булуы белән кызыксынмас булды. Күрәсең, аның сүнеп бетмәгән аңы мөгъҗиза булуына. Таһирәнең кул сузымы гына җирдә җырлап торыуына ышана алмады. Әйер, кем җырласа да барыбер түгелмени, тик җыр булсын, җыр туктамасын, татар җыры, Таһирә җыры, туган ил җыры. Моңнардан да кадерлерәк һәм ләззәтлерәк нәрсә булырга мөмкинме соң? Һәм вагон стенасына ашкылып кына яуган вак яңгыр аша әкрен ачык ишетелгән җыр, күктән иңгән ак канатлы фәрештәдәй, егетне ут эчендә яткан җиреннән сак кына күтәреп каядыр еракка, татлы хыял дөньясына алып менеп китте. Аның хәтта тәне һавада йөзгәндәй җиңеләеп калды, акылы ничектер бердән яктырып китте, сизгерлеге искиткеч үткенләште. Җырны инде ул хәзер моң итеп кенә ишетмичә, гаҗәеп ачык сүрәтләр тезмәсе итеп күрә башлады. Менә кыз әкрен генә башлап, аннан тавышын күтәрә төшеп, сузып кына җырлый. Сарман буйлары ай киң ялан, пешәннәре җитәр бер заман шул, пешәннәре җитәр бер заман. Һәм егетнең күз алдына үтә ачык булып, әллә кайларга кадәр җәйләп яткан чүп-чуар чәчәкле болын килә. Үлән башларын, чәчәкләрне селкетеп йомшак кына җил исә имеш. Каяндыр тургай сайрауларына кушылып чалгы янаган тавышлар ишетелә кебек, йомшак җил кебеп яткан пакосларның хуш исен китерә. Ул да булмый. Аның күз алдына бормаланып киткән тар гына болын юлы килә. Хәтта бер мәлгә җегет үзе дә ике рәт үлән арасындагы тәгәрмәч эзеннән җылы туфракка ялан аяк баса-баса китеп бара кебек. Ә каршысына киез эшләпә кигән, таяк таянган ак сакаллы бер бабай килә кебек. Күпмедер вакыт узгач, кызның тагын моңлы җыр ишетелә. Кояш бата, айлар калка, бик ямансу шул чакта. Һәм җегетнең күз алдына үзләренең шәһәрдәге кечкенә генә өйләре килеп баса. Эңгер-меңгер вакыт имеш. Идән исе ялгызы гына икән. Менә улак яулык бәйләгән кечкенә карчык ут кабызып бисмилласын әйтә-әйтә тәрәзә пәрдәләрен төшереп йөри. Тәрәзә төбендәге гөлләрнең кипкән яфракларын чүпләп алаймыш. Өстәлдә яңа гына кайнап чыккан самовар тора. Әнисе аның институттан кайтканын шулай чәй әзерләп көтә имеш. Әнием, диегет эченнән үксеп, һәм аның күзләреннән сыгылып, тере көмештәй кайнар яшь бөртекләре кипкән иреннәренә акрын гына тәгәрәп төшәләр. Шәфкать туташы кулын аның маңгаена куеп иелеп нидер сорый шикелле, ләкин җегеткә гүя Таһирәсе дәшкән кебек тоела. Шул чакта кыз тирән бер сагыш белән инде кемнәргә карармын өзелеп сагынганда. Һәм җегет ике куллап Таһирәсенең башын күкрәгенә кыса имеш. Йөзен аның күперенке чәчләренә куя имеш. Иреннәрен аның җылы йомшак муйнына тидерә имеш. Бәгърем,
Бәгърем, күз нурым, нигә алай дисең? Нигә елыйсың? Без мәңге бергә ич. Һәм кыз, башын аның күкрәгеннән алмыйча, назланып кына зарын әйтә кебек. Сагынам үзем, юлда күзем, саргайды нурлы йөзем. Юк, бүтән айрылу юк. Инде без бергә, дустым, мәңге бергә. Менә алар җитәкләшеп ашыга Идел тауына менәләр имеш. Тау бик биек икән, туктап тын алалар, кулларын җибәрмичә сүзсез генә бер-берсенең күзләренә карап бәхетле елмаялар, тагын кузгалып китәләр, ниһаять менеп җитәләр. Я Хода, нинди киңлек, нинди чиксез нур һәм ям дөньясы бу туган җир. Шундый җиңел, шундый рәхәт аларга. Менә алар тотынышкан хәлдә кулларын киң җәеп таудан күтәреләләр һәм пара кышта елгалар, кырлар, урманнар өстеннән шул чиксез нур дөньясына очалар. Кыз җырлавыннан кайчан туктады? Каршыдагы эшелон кайчан тавыш-тынсыз гына кузгалып китте? Егет моны сизмәде. Ул инде яңадан аңына килә алмады. Икенче көнне санитар поезды тагы бер җимерек разъездга килеп туктады. Кызыл теплушкадан җегетнең үле гәүдәсен носилкага салып чыгардылар да, юлдан ерак түгел бер калкулык өстендәге ялгыз нарат төбенә илтеп күмделәр. Күмеп беткәч, туфрак иеменең башына кечкенә фанер кадакланган казык утыртып куйдылар. Фанерага кара буяу белән җегетнең исеме, фамилиясе, туган һәм үлгән еллар язылган иде. Поезд китте, ялгыз кабер торып калды. Караңгы төндә, каршы очраган эшелоннан вагон ишегенә сөялеп, ялгызы гына моңаеп җырлаган кыз исә чыннан да бу җегетнең сөйгәне Таһирә иде.